Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Хәерле сәгатьтә халык иҗатын, музыка һәм музыка уен коралларын яратучылар. Гомумән, кемнәр халык иҗатына битараф түгел, исәнмесез. Без традицион музыка уен кораллары белән танышуны дәвам итәбез. Һәм традиция буенча миннән табышмак, сездән җавап. Тыңлыйбыз. Яшел бабайның сакалы су өстендә җилферди. Нәрсә турында сүз бара? Кемдер, бәлки дөрес әйткәндер. Сүз камыш турында яки камыл турында бара. Әйе, билгеле, күп кенә милләттә, татарларда гына түгел, камылдан, камыштан төрле уен кораллары ясыйлар. Менә исегезгә төшерим әле. Менә Татарстанның төрле почмакларында, күл, елга буйларында күпләп үсеп утыралар мондый камыллар, камышлар. Әлбәттә инде, монсы юка камыш булды, кайбер җирләрдә очрый аларның калыннары. Мин, мәсәлән, үзем Казан су елгасын яры буенда, әле күптән түгел генә барып, өзеп, кисеп алдым. Менә шушы, менә сезгә аңлашылып бетмидер, монда күренә. Шундый калын үлән. Әлбәттә, мондый уен коралларын принцибы бер, барысының да гади кларнет дип әйтергә була. Әйдәгез, мин сезгә күрсәтәм, әле мин яңа гына ясап алдым. Менә шундый бер гади уен коралы. Бу инде бары тик тавыш кына чыгара торган уен коралы. Көй түгел, тыңлап карыйк. Менә күрдегезме? Нинди тыңкыш, елак тавышлар чыгарырга була. Төрле тосфидамалар ясарга була, хайваннар, кошлар тавышына охшатып. Шушы уен коралны әгәр инде без озынрак итеп киссәк, һәм дә тишекләр ясасак, менә шундый профессиональ музыка уен коралы килеп чыга. Әйткәнемчә, бу гади кларнет. Мондый уен коралларын төрлечә атарга була. Мәсәлән, гади арыш саламыннан ясарга салам дип әйтергә була. Яки камыл, камыл сырнай, камыш сырнай, чөнки аның сырнай белән бер үк принцибы. Шушы уен коралында уйнап күрсәтер өчен мин иптәшкә профессиональ баянчыны чакырдым. Ул минем дустым Илнар Сафин. Әйдәгез әле бергәләп тыңлыйк менә шушы музыка уен коралының тавышын. Матур бит, үзенчәлекле бит уен коралының тавышы, шулай бит. Шушы уен коралы 20нче гасырның 40нчы елларына кадәр традицион күренеш булган. Кызганыч, бүгенге көнгә кадәр мондый музыкалар, язмалар сакланылмаган, ләкин язма чыганаклар бар. Шуңа таянып инде без кайбер музыкаларны сезгә күрсәтә алабыз, тыңлата алабыз. Халык иҗатында шундый юллар бар.
Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк. Дуслар, үткәннәрне саклыйк, барлыйк һәм киләсе буынга тапшырыйк. Киләсе очрашуларга кадәр. Исән сау булыгыз.